Сәлам, дуслар. Сәлам. Һәр иртәне ШАЯН ТВ каналы туган тел җыры белән башлап җибәрә. Ул безнең гимн булып тора. Һәм әлеге җырны яздырганда бик күп кеше, бик күп бала катнашты. Һәм бүген без аларның кайберләре белән танышырбыз да. Бүген бездә кунакта Гөлназ апа Гафурова. Исәнсез, Гөлназ апа. Исәнмесез. Һәм әлеге җырны башкарган кызлар Айсылу һәм Арина. Исәнмесез. Сәлам. Сәлам. Гөлназ апа, туган тел җырын язырга балаларны ничек сайладыгыз? Дөресен әйткәндә, ничектер тормышта үзе шулай килеп чыкты. Аларны сайларга да вакыт булмады дип әйтимме соң инде. Бик тиз вакыт эчендә, 3 көн эчендә без ул җырны өйрәнеп, клипны төшереп, шулай төгәлләргә тиеш идек. Һәм инде шундый сорау белән миңа Радик Салимов мөрәҗәгать итте. Балалар эзләргә. Балаларны эзләдем. Музыка мәктәпләренә мөрәҗәгать иттем, ансамбльләргә мөрәҗәгать иттем. Ләкин бу көн эчендә без алай булдыра алмыйбыз, баш тарттылар. Һәм инде Радик Салимов миңа әйтә: "Гөлназ, син бит үзең укытучы, синең балаларың бардыр." Әйтәм: "Бар." Әйдә син аларны җырлат. Һәм инде минем балаларым бөтенесе риза булды. Ата-аналарга да зур рәхмәт. Алар белән бергә өйрәнеп, 3 көн эчендә без ул җырны төгәлләдек. Нишләп дип әйтәм, 3 көн эчендә татар баласына инде ул җыр бик җиңел бирелә торгандыр. Инде минем музыка мәктәбендә, урыс мәктәбендә укытам, һәм инде бу җырны ярты бала урыс балалар җырлады. Афәрин. Кызлар, җырны җырлаганда күз алдыгызга нәрсә килде? Миңа туган илем. Ә миңа туган телне җырлаганда әти, әни, әби, бабай, туган илем Татарстан, яраткан Казаным күз алдына килә. Илһам Шакиров җырлавында күз алдына килә. Афәрин. Бу бит халык җыры бит. Шуңа күрә әлеге клипта Татарстанның иң матур урыннары күрсәтелгәндер дә инде. Казан, Болгар, бөтен Татарстандагы булган матурлыкны бу клипта төшерергә тырыштык. Гөлназ апа теләпчән идеме? Матур җырларга өйрәтәм. 23-нче музыка мәктәбендә Гөлназ апа Җамиловна вокал дәресләре бирә. Сүзләрне дөрес җырларга өйрәтә. Аннан җырны бик күп тапкыр кабатлыйбыз. Шулай матур җырларга өйрәнәбез. Минем дә шундый укытучым булсын иде. Таләпчән булырга кирәк. Булар бит безнең киләчәгебез, киләчәк буыныбыз. Аларга барлык белгәннәрне, барлык җырларны, шулай ук тәрбияне без аларга тапшырырга тиешбез. Безнең тормышыбызда тупланган сандыгыбызны аларга тапшырырга мин телим. Һәм инде вокал дәресләрендә җырларга гына түгел, шулай ук музыка турында, безнең бик композиторларыбыз турында, җырчыларыбыз турында таныштырырга тырышам. Безнең вокал дәресләрендә без образлар тудырабыз, җырның тулайым, нәрсә турында шулай уйландырып, аларны рәсем ясатып, ул җырны өйрәнәбез. Шулай без төрле телләрдә җырларга тырышабыз. Чит ил телләрендә дә, итальянчада, шулай татар телендә, урыс телендә. Шул балалар инде, Аллага шөкер, төрле милләт балалары безнең татар гимныбызны өйрәнәләр. Балалар, без сезгә киләчәктә уңышлар һәм шундый күңелле дәресләр телибез. Музыканы ташламагыз һәм һәрвакыт сезнең йөрәгегездә булсын. Безгә тагын кунакка килегез. Рәхмәт. Әлбәттә киләбез. Киләбезме, кызлар? Без сезне көтеп калабыз. ШАЯН ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.